Тапшыруны башлап, беренче матур котлау сәламен хөрмәтле якташыбыз Шәфикова Сәидә Мәҗит кызына багышлыйбыз. Бүген ул үзенең матур туган көнен каршылый. Аңа ихластан Яшел үзәннән апасы Заһидә үзенең балалары һәм оныклары белән, Ульяновскидан абысы Ренат, хатыны Зәкия белән, балалары һәм оныклары, Америкадан, Оклахом штатыннан апасы Халидә белән, Санкт-Петербургтан кызы Динара белән бергә. Үз балалары Артур, Зөлфия, Эльвира, Султан, Гүзәл, Володя, оныклары Павел, Ольга, Таня, Тимур, Диана, Марат, Диляра, Руслан, тиздән тагын бер туачак оныгы, туганнан туган сеңелләре Наил, Рамил, Галия, Зөфәр, Илгиз, Илдар, Динара үз гаиләләре белән кайнар котлау сәламе җибәрәләр. 1947 елның 25 майында Иске Кулатка районының Иске Яндука авылында дөньяга безнең якын кешебез туган. Сәббиха Азамовна һәм Мәҗит Салих улы Аюповлар нык, эшче, балаларын яратучы, бик тату гаиләдә 5 сабыйларын тәрбияләп үстергән. 2 ул, 3 кыз булган аларның. Газизыбыз Иске Кулаткада башлап урта мәктәпне тәмамлап, Ульян педагогия институтының математика факультетын бетерә. Аннары үзе сайлап алган укытучы һөнәре буенча хезмәт юлын башлап җибәрә. Яраткан тормыш иптәше Яхья белән матур гаилә корып 4 бала тәрбияләп үстерәләр. Кызганычка каршы, бүгенге көндә кадерле тормыш иптәше юк инде. Пар канатлары сынып, мәрхүмә Яхья абыебыз мәңгелеккә китеп барды. Сәйдә апа кунакларны каршы алырга һәм сыйларга ярата. Чәчәкләр үстерергә сөя. Чын әни һәм әби буларак үз оныкларын ярата. Бик ачык ул, аралашучан, актив кеше. Хөрмәтле безнең, чын күңелдән сине матур туган көнең белән котлыйбыз. Сәйдә апа шикелле туганнар булу үзе бер горурлык. Гомумән, без сезнең гаиләне якын туганнар итеп кадерләп яшибез. Бүген синдә олы тантана, бик матур туган көнең. Әлеге туган көнең картлык чорыңның әкренләп күзләренә керүне аңлата. Әйе, күзләренә. Уңышларын җыер вакыт җитте. Оныклар дәү, уку йортларын тәмамлап, тиздән олы тормышка аяк барысы да басачаклар. Бар да булды бу тормышта. Кайгысы да, җитәрлек шатлыгы да. Уңышлары да аның күп булды. Синең бер ягыңны яратабыз. Син, Пәйгамбәребез кушкан сөннәтне үтәп, туганлыкны, кардәшлекне онытмый яшисең. Моның әҗер-савапларын 2 дөньяда да татырга язсын. Котлы булсын якыныбыз туган көнең. Бәхеттә, шатлыкта, бары сөенечле хәбәрләр генә ишетеп яшәргә язсын алдада. Туганнар якын кешеләр, була чын туганнары. Кайгыда да, шатлыкта да ташламый торганнары. Әти туганнары була, әнинең туганнары, нәсел агачын тармаклый аларның балалары. Сәйдә апам ул миңа туганым гына түгел, иң якын дустым да минем. Сөенсәк тә, көенсәк тә һәр чак янымда идең. Үзегез дә бар туганны тигез итеп күрдегез. Мәхәббәт белән хөрмәттән җылы оя үрдегез. Сәйдә апа, тагын бер кат котлы булсын бәйрәмең. Кабул итеп алчы бездән шушы шигырь бәйләмен. Яшел үзәннән яраткан апаң Заһидә теләкләре, бераз читтә торып торсын кыйммәтле бүләкләре. Апа сеңел мәхәббәте бер кайчан сүрелмәсен. Безнең туганлык җипләре нык булсын, өзелмәсен. Хөрмәтле Сәйдә апа, чын күңелдән бар матур теләкләргә бик теләп кушылабыз. Бүләккә якыннарыгыз сайлаган җырны юллыйбыз. Бәхетле булыгыз.